Без бүген язучы, милиция майоры Шамил абый Шайдуллинның җәмәгате Фиалка апа Шайдуллинада кунакта. Фиалка апа, сәмсез. Сәмсез. Фиалка апа, сез Шамилләр буыны алар бөтенләй бүтән иде дисез. Нинди иде ул буын? Нинди иде ул Шамил абый? Үзләренә теләпчән, алдан план куеп, аны үтәп, анадан канәгать табып. Менә бу квартирага бит инде бик күп язучылар килгән. Шулай дип әйтәсез. Шундый кеше иде. Кемнәр кунак булды монда? Бу квартир кешесез яшәмәде. Бөтен язучыларның теге Эдуард абыйлар, Газиз Кашаповлар, Донайлар, Равил Лотфуллиннар, Бәшәрләр, килмәгән кеше санап китсәң бик күп. Шамиларны алып кайта иде. Залга кереп утыралар иде, өстәлне зурайтып куялар иде. И бәхәсләшәләр иде. Кемнең инде китабы, кем ничек дөрес язмаган, кем дөрес эшләмәгән, синеке шулай. Анда фаятунәткә Шамил, син мишәрчә яз, өстәлеңдә яз, Боларча язма дип шайтырып. Кылауыма кереп аларны сүзләре кереп китәдер инде. Сез инде хуҗабикә буларак аларны кашалай идегез. Менә без кунакчы булган күрә шулай бездә ул алып кайта да иде. Аннары иногда тәдри. Үзләренә ник алар бездә чакырмыйлар икән шулай дия иде. Без потому что 5 ел Төркмәнстанда торып кайттык. Төркмәнстанда алып кунакчы. Ирләр группа белән йөри. Кайталар да, эштән кайталар группа белән. Идәнгә яталар да, дәсән эшләнер. Бар булса ашатасың, булмаса тизенә хәзерләп бирәсең. Аннары әнисе дә бик кунакчы. Гаиләсе дә шундый. Безнең гаилә дә шундый. Ничек ул милиция майоры булып китте? Ничек ул милиция хезмәткәре булып китте? Аннан ничек итеп ул әдәби хезмәткә тартылып китте? Гомумән туган инде ул шундый музыкальный талантлы бала булып. Сугыш, атасызлык, караңгы шайтырып укымчы калган инде ул. Но барыбер йөрәктә ул бар бит, күңелдә бар. Армиядән кайткач, без кавыштык та, өйләнештек тә. Мишәр кызы, Казанда укып йөри. Аның башы туры эшләгән инде. Туктале авыл малае, армиядән кайткан малай, укымаган малай фирма кызына әйләнмәгән. Тизрәк белә, что без әтиле кыз шундый матур гаиләне. Кеше булам дип, монарга иярсәң, кеше булам дигәндер. Шулай дип уйлыйм әле мин. Болай гына килеп чыкмаган әле ул. Хәтер без Казанда вечерний школда бетерде уны. Аннары һөнәре булмагач кая кертергә? Төркмәнгә киттек. Баламында тулы инде, Төркмәнгә киттек тә. Анда нинди эшкә? Һөнәре юк. Милиция алдылар. Милиция кергәч укырга кирәк. Бер ел барып кайтты, бирә алмады экзамен. 2нче елны барып кайтты. 3нче елны биреп кайтты экзаменнәр. Инде уже ничек экзамен бирәләр. Ана контрольный килә, мин язам, зачем ни? Ниләрне. Шайтырып. Но экзаменнарны яхшы бирә, потому что телгә батыр, памяти көчле. Но вакытында уку кермәгән генә анда. Олыгая укыды, нормальный. Дипломны яхшы битер алды. Эшле сөйгән нинди дипломында. Кайсы вакытта язадыр ул? Милиция хезмәткәрлегендә эше күп. Эштән кайта, бүлмәсенә кереп утыра. Теңгә. Ул бүлмәне ишегендә бар, төнне буе язып утыра. Без монда 2 бүлмәдә балалар белән, гаилә белән без монда мәшгуль. Аннары кайсы вакытта кабинетында да язып утыра. Анда да алып китә. Ул язган кагызларны монда алып кайта. Күңеленнән керә. Аның күңелендә, миңа кажется, милициядә эшләсә дә күңелендәге теге язулары тиз генә язып ала. Кечкенә кагызларны куя алганнары. Нитеп. Ул бит инде безнең детектив әсәрләр авторы буларак билгеле. Шулай кертеп танылып киттеме? Как безнең татар әдәбиятында детективный жанрга эш куючы, үзе эшләп. Аңлыча бездә юк, кабинетта нитеп кенә язып булмый аны шәйбер. Менә иң авыр язылган әсәрен хәтерләмисезме? Ул уйлары белән бүлешә идеме, фикерләре белән? Аның әсәрләре, аның һәрберсе реальный. Подковка бана, монда ниләр бар иде, поселоклар, рабочий поселоклар.
Өзі начальник уголовного розыска. Бекен что-то раскрыли, уж что-то назрыва. Она уже газетка стоит Татарстанга и бере казан. Дегеннен уже подковы чыккан, уже продолжение кочан была холовкой. Татканнар мы? Ниткәннәр мисән калган. Менә бөтенесе менә газет белән башланды. Ана шул газетларны җыеп аннары уже фарк сырый. Укыла. Башта русча яздымы? Русча язды башта. Ике телдә. Аны Эдуард абилар ике телдә язды диләр аннары рәтләр. Татарча, күбесенчә татарча язды. Шайтып. Халык угалтар 80 елларда бик укыйлар иде. Игә килеп алып китәләр иде. Менә что-то раскрыли, опять язып куйбай. Что-то не та, булганны. Шигырьләр инде болай килә инде аның тиге. Не буларак, талантлы бала буларак. Аның шигырьләре вообще авылына карата мәхәббәткә менә шай лирический гына бит инде аның мондый ниләр. Сülчә баш яклары бик матур яклар бит. Мирасы, архивы зур калдымы? Күп калдымы? Мирасларын архивларга битем даже безнең сөлгеләр бар иде, аннары әнисе чиккән теге аяк нитә торган, аяк сибрә торганнар, аннары әнисе суккан, яңытырды. Вайнанам гел миңа рәхмәт итәләргә. Тегеләр ди юып дип бетерделәр, ди син юмадың, ди шештәме. Рукавырны бирдем. Карасам, нигә Акбүрегә, музейга. Карасам ул Казан музейында икән. Тегендә алып киткәннәр, ул яхшы әйбер. Музейда күрдем мин аны күрәмәдем. Аны нигә бар ди күрәм. Бу минеке. Урында, Аллага шөкер. Яшьләр аны бит әле аңлап бетерми. Күбесе. Шайтып. Саватлары ниләрен бар да музейда инде. Шу Яңа Шәһәр районының Акбүре музейы. Да. Шамилның соңгы язган китабы. Чечнядан соң яздым ул юкмы? Соңгы язган китабы тиге Такташ виде поэма чыгарга теләде ул. Такташы. Такташ кала дип башылып. Такташ кала дип Әлфиягә ичкин үләргә калгач звон китте. Әлфиянең ана шигырьдә бик матур әйтүе. Таш иҗатын әйбәт билде инде. Ул гыйре бөтен шигырьләрен белә. Аны Мислопа да белә. Алар гаиләдә дә менә укымышлы. Үзенә күрә ни, табигать тәнбih. Яттан сөйләгән ул шигырьләрне. Яттан бөтенесен беләдер. Кемнәр сез? Шайдуллиннар. Шайдуллиннар яхшы нәселендә алар бар да. Барда укымышлы, барда укыган, югары белемле, барда үз гаиләләре белән. Оныклар Америкага хәле барып җиткән дип беләм. Анык да, будущий дипломат. Ул хәзер анда грант бирә, учитель студентлар күп бит анда. Шуларга документация белән мин шулай дип аңлыйм инде аны өчен. Достоин гранту, достоин. Киләчәк аның менә хәзер китәләр начальник белән тан учительгә дипломат булырга. Шундый. Эше шундый. Международник. Международные отношения бетерде. Эскермәлү. Әскер, әскер. Америкаи бетерде, тоже Казанда эшли. Сезнең балаларның да, оныкларның да исемнәре бик мәгънәле, әйме? Вот Җәлил туды. Җәлил. Малай туды. Мәдәм нәрсә кушабыз? Аны исеме минем дигит вакытта иде инде. Исеме бар аның диде. Шулай иде. Җәлил. Авыр идеме Шамил белән тору? Кеше булды. Шамил белән тору. Кемдән ичү ул? Кем үзенә кулынан килмәгәне ирдән көтеп утыра әмә. Вот ты, акчасы җитмәде, ире җитмәде, бернәрсә эшләмәде. Ә мин не нуждалась. Лишь бы безгә теге нитмәсен. Бәләнеп бит бирмәсен. Аннары именно күрәм еще үсүен күрәм. Это тоже яраңда бер кеше менә үсә. Это же үзенә күрә чәчәк кебек. Шамилның туганнары Алар ике кыз, ике малай булганнар. Ләкин абый тоже анардан соң 4 айдан соң үлде абыйсы. Ике апасы исән, алар белән аралашып, туганлашып яшибез, Аллага шөкер. Сезнең яктан да бит танылган кешеләр, язучылар бар дип беләм әле мин. Мен Казанда минем әбинең брат ана Гөлшат апа Зәйнашева минем аның әтисе белән минем әби бер туган. Аның әтисе бик талантлы язучы булган. Аларны Теләнче тамакныкы. Аларны русплачить иткәннәр.
Магнитогорскіге бергенler, шул әдесі кеткенде бір фанер чемодан білән шул язған иле рукопистарын алып кеткен, юлда өлген ол. Мына шунан келгәнем неге. Әби селитрия безгә Тукай часы килә иде. Ул вакытта мин бик белеп бетермим аның нигән әһәмиятен. Тукай килә иде. Тәнч тамакка абысы белән друж диткәннәр. Безгә Тукай килә иде бит. Ни өчен әйтте ул? Үзе нидә Төркмәндә тора. Чемодан тулып Тукай китаплары. Әбинең, әби кеше Тукай. Үзе намаз да укый, Коръән да укый. Мәдрәсә 5 кыз булганнар алар, 5 мәдрәсә бетергәннәр. Нинең тәнч тамакның пай кызлары. Bir malay bulgan. Gülşat Apa'nın әдisi. Тукай kitapları medenlik tiyiminde neyse. Тукай bit deyin. Enem yana kileydi de. Тукай bizim böyle de часто buldu de. Şundan bilip kolanlar. Şunu silertirgen indi kübitleri mi? Yok. Başlamaya. Gülşat Apa'nı süreştireydiniz mi? Gülşat Apa'la men kolunda okuganda часто baradıyım. Gülşat Apa bu vakitte Zinur Абый Кемәлев фамилиясын төмәйді. Композитор Әлфия апаға ойнадыры ол кел. Зинур Гибадуллин композитор бар, бігілмәнік. Гүшті Апашың белән гәфейді. Илсияре кызы бірінші үйленнән еді. Шай бара едім, Зинур абый әтәдір Фиалка келді деп. Фиалка нәрсе пішірі, нәрсе яраташына пішір Гүшат деп. Мені бек яраталар еді. Тем более университетта оқуға şimdi студентка емеш не. Зинур абый анары Гүшат ападан бек көпке ештейді. Тоже кірген енді кіші болырға қазын, армияна қайтқанда кірген. Гүшат апа ол вақытта уже қызына 8 еш еді. Kitapları var idi o vakitte. Girişeydik, Gülşat apа bilen baradayık Sarasali kılığa. Sarasali kılığa kurdunuz indi. Eye, onu da gördüm. Bomburamının piri olgunda şunda kırıp gidedir indi. O ne şeye hatırda kalın? Sarapala baradayık biz Gülşat apа şiirin yazada nege, ahiretler idiler. Mənərə yer yazıb bulmaz mı eken deyip şaytırıp. Qası vaxtda men keçin тоже anda konarga kalan da Gülşat apayı vermeydim nek. Ele saralarga barıp qaytabız deyip men alıp ketebіз белән иптәшкә шулай келдік. Аларга Әлфия апа келәдір Абзалова. Коммунал кейінді. Бірсі бір тыннар да yok. Зинур абы өне Әлфия апа нетейінді тренировать еттегерларын. Зинур тегені ойнап қара, ерлап қарайым әліп мұна кішілер отыралай жүшлай тұрып. Заодно іші дейінді, нейді дегенде. Әлфия апа Абзалова білән сіз бітәл Түркменстанда да ұшырашқан, әйме? Концертқа келедір, 5-6 мәртәй келді, Шамил гилаларын алып қайтадыр. Түркменстанда. Тоже анда әлейді байыстаны қадірлі бізді Шамил, ойнайлы Шамилның анда бүтән ұлбайының бітірді. Шамил ойнайлы. Сен милиция болып ерім әрім болып. Рафаэль Ильясов директор радиоды бір ерлатыр. Радиодан dey халық сені де қаршы алыр деп оплап деп. Шамил шында айта не dey. Ескіші ерлап өксе ішләмей ол dey. Ереген екі абанына. Ауыл не тәрбиесі. Әлфия апа өзі әз ерларға тырышайды. Гүл Шамилны ерлатадыр екен. Шамил көйлемей пісінде талант есі. Потому что Шамилның тауышы Решті Вағапов темірінде. Решті Вағаповың бәтін репертуарын біләдір. Шамил абайның мирасын барлау бойынша? 10 ел. Анары бір гараж китабы еді. Бір гараж. Китабын таратмады. Таратырға вақыт жоқ. Милиция шөйті ол. Анар кеттім. Бұлай ғана китап. Анар кеттім неге. Тағын тиедім де Валияге машинада ерейін. Валия мәтім ауырына бары ері китапларды алайық та заадына. Кеттік Фәритіне. Валия кім? Шамилның ауылдашы тоже бізге келіп Шамиларға бек көп файда еттім. Фәрит идейді. Koppadan çıktı da küçükler oldum. Her gittim bir güne gelgen kurgenimde şunu. Benim Şamil abim yok bana kitapları kaldı. Evet Şamil abi bilen işlemişsin o yazıcıydı. Evet şu o тоже inisiyatifini көтеріп aldı. Тоже buluşa başlaştı. Anda. Яңа Шишмәдә Шамил Шайдуллин исемендә конференция оештырып җибәргән икәнсезме? Да, анда уже да. Фәрит белән без икәү. Анар юбилей. Көп эшләдек. Айдар Халимәте Шамил бик бәхетле ди.
әле мондый менә эшләр дип бер язучыга да эшләнгәне юк булмады. Ул теге 70 яшенә дә килде, 75 яшенә дә барды, 80 яшенә дә барды. Бу юлы 80 яшендә мені артыгы белән мактады демәдем, юк. Шамилдыга сез бик күп ниттеге күтәрдегез. Әгәр Шамилның мәтем язган әйберсе булмаса, мен мактап кына, хатын мактап кына ират үсми. Монда аның язган не бар? Байлыгы бар, дидем. Шамил шундай иде. Актив кеше. Әзиклау, игел кеше, бездә игел кеше, игел авыллар килә эшкә урнаштырырга, язучылар килә. Булай. Казан язучылары киләләр иде теге. Бер шигырьчыга, ике шигырьчыга. Теге Дунай инде шигырьләрен укыды. Дунай звонит Шамилга. Моны Шамил берәккә урнаштырырга кирәк инде. Шкәди. Шамил киталарны эшкә урнаштырырга. Моны генчләр. Ул Стейнбергларда шуңа күрә яратмаганнардыр. Татарба деловой. Менә шундый менә татар мөхите, татар кеше. Без хуҗа булырга тиеш. Безнең машиналарда алтын булырга тиеш дия. Шундый иде ул. Рәхмәт, Фиалка апа.